Кызганычка каршы шатлык тулы сәламнәр белән бер рәттән билгеле булганча, кайгы тулы хәтер хатлары да укып китергә туры килә. Бүген үзләренең газиз кешеләре, сөекле тормыш иптәше, яраткан әтиләре һәм бабаларын, Абдырәев Шәүкәт Зарифулла улын якыннары искә алырга булганнар. Шатлыклы яңа ел бәйрәмнәренә сагынышып туган өйгә җыелдык. Табын артында әткәйнең сөйләр сүзләре дә, әйтәсе теләкләре, бирәсе киңәшләре дә бетмәс шикелле тоелды. Әллә аның күңеле сиземләгәнме, әмма без бер генә дә шатлыклы күрешү мизгелләре артында мәңгелек хушлашу минутлары басып торганын уйламадык. Ә ул бит, оныгын гына озатырга дип исән килеш чыккан минуттан үз аяклап өйгә яңадан килеп кермәде. Шул кадәр авыр булды бу югалту безгә. Бердән, көтмәгәндә, үлем дигән әше әйбер тартты да мәңгелеккә алды аны. Бар гомерен туган авылыбызда үткәреп, Рассвет колхозында почетлы тракторчы булып хезмәт итте. 45 ел газиз тормыш иптәше, әниебез Камилә Касым кызы белән бер-берсенә олы терәк һәм таяныш булып матур гомер кичерделәр. Без бала аныклары өчен иң олы үрнәк тә, терәк тә булдылар алар. Әткәй гомердә тик тора белмәде. Йорт тулы мал-туар, кош-корт асрап, бакча тулы җидәк-җимеш, яшелчә үстереп, авыл хуҗалыгы алып бардылар. Безне дә алар хезмәтне сөергә өйрәттеләр. Әткәйнең салмак кына сөйләве, чак кына уйлап ясаган адымнары, әкрен генә борын төбенә көлүе дә үзенчәлекле иде. Мин хәзер дә аның килеп кергәнен ишектән көткән сыман булам. Күз карашын тәрәзәдән эзләп юксынам, дип яза хатны кызы Лилия. Әле бит эшлисе эшләрең, уйлаган ниятләрең, максатларың, хыялларың бик күп иде. Әни белән икәү бар канат кагып яшәсәгез иде дип гел теләдем. Язмаган. Бик иртә китеп бардың газиз әткәй. Кышкы салкын көндә сине мәңгелек өеңә җир куенына илтеп калдыруда безнең өчен бик авыр иде. Авылга кайткан саен йөгереп мунчалар ягып каршы ала идең. Гаиләдә синең төпле сүзең һәр вакыт безнең өчен өстен иде. Шуңа да синнән башка бер эшне дә башламаска дип өйрәндек. Синсез бүген дә бар дөньябыз буш сыман яшибез. Әмма никадәр генә күз яшьләре түксәк тә, синең яңадан кайтмаячагыңны беләбез. Ми аңласа да, йөрәк бу әшешен барлыкны кабул итми. Кадерле кешебезне җирләгәндә ярдәм иткән барча авылдашларга, кайгыбызны уртаклашып, авыр чакта ярдәм күрсәтүче дус-туганнарга, күршеләргә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Киттең әткәй, мәңге кайтмас җиргә. Ятим иттең безне, ташладың. Нигә генә безнең янәшәдә исән килеш бер үк калмадың. Ап-ак карлар синең кабереңне юрган булып бездән каплады. Синнән башка безнең алсу таңнар алсу булып хәзер атмады. Туган йортның тәрәзәсе уты синсез нигә якты янмый ул. Мәңгелеккә киткән җирдән адәм кызганыч тик кире кайтмый шул. Тыныч ят син, бездән риза булып, бала онык кылыр дыгалар, йөрәкләрдә синең истәлегең хатирәләр булып калалар. Мәрхүмә милләттәшебез Шәүкәт Зарифулла улы Абдырәевның ятар урыны гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Мәрхүмебез истәлегенә алдагы җыр да дуга булып яңгырасын. Avbulaşmı gidev yaramıydı, ürettin bit üzün dişikte. Gittin etkey soңғы tapqır, күзді sirpimedin işikte. Her kişinin üz kaygısı jirde, tek meniki sıymi cihanıga. Dünyasının ötüsünde diysem, eti jitmi iken bu canıga. Eti jitmi iken bu canıga. Sinin diyem sinin tüsünü bulup,
Dübendeyim duramın ayıp Senin yokluk başına Jirige orada Ey yavrla bulmay durayım Her kişinin üst kaygısı jirde Tik miniki sayım cihanıga Dünyasının üstünde değilsem Eti jitmeyken bu canıga Eti jitmeyken bu canıga Sağış bilen dula yürek sıkırıy Sınmay köngel bulmay kileşir Seni yarattan bolun yollarından Seni izlep kaytıp kileşir Her kişinin üst kaygısı jirde Tik mineke sayım cihanıga Dünyasının üstünde değilsem Eti jitmeyken bu canıga Eti jitmeyken bu canıga Eti jitmeyken bu canıga